Gözlerine karab otururga rəxət idi miңа. Sen barda yanımda zифа буйларыңа карап otururga nigə şulay була икән? Кешеләр ярата икән, сөйгән ярын гомре буе эзләп сагынып көтә икән. Нигә шулай була икән? Кешеләр ярата икән, сөйгән ярын гомре буе эзләп сагынып көтә икән. Төннәр буе сиңа гына карап чыктым, гел сине уйладым, йоклый да алмадым. Нинди йоклау булсын, син барда янымда, уйларым чуалды. Бер юл күрсәт миңа, нигә шулай була икән? Кешеләр ярата икән, сөйгән ярын гомре буе эзләп сагынып көтә икән. Нигә шулай була икән? Кешеләр ярата икән, сөйгән ярын гомре буе эзләп сагынып көтә икән. Нигә шулай ярата икән? Нигә шулай ярата икән? Бетте.